Шуганка авылы янындагы басуда бүген ике чәчү комплексы эшли. Джон Дир тракторында Хориш фронты тагылма комплексы белән көзге бодайны җир куенына иңдерәләр. Көзге чәчү 2700 гектар мәйданда башкарылачак. Басуларда җирискәтү. Нәтиҗәбез көзге чәчүгә, һәм көзге чәчүгә кичәгеннән керештек. Приирдышки элита сорты чәчәбез. Ир егетләрнең булдыклылары эшли намуста. МТЗ-1221 тракторын иярләүче звено җитәкчесе Озат Латыйпов Айсен тагылма агрегаты белән орлык һәм ашлама ташый. Бүтәнче сөйләшүне. Менә бу абзый тиде. Менә Без килә безгә. Бездән тагып җитайны мәдәгенә. Силкага. Шундый вазифаларны пока. Меневир Камаев Амкадр тракторы белән орлыкны чәчү комплексына бушата. Чәчү 1 гектарга 100 килограмм исәбеннән катлаулы ашлама кертеп башкарыла. Мен кайткач, машинада эшләдем инде. Анасын өйрәнешкәч, техника күчтем акча күп кирәк булгач. Анасын менә хәзер көзге чәчүдә инде. Ашлама белән семинар җибәреләтәм чәчүләрне. Агрофирмада бөртеклеләрнең гектар биреме 15,7 центнер тәшкил иткән. Икмәкне 3нче класс белән турыдан-туры Актаныш элеваторына тапшырганнар. Көзге болай 15 җиде белән төгәлләдек. Шулай ук арпаны да 15 күп белән. Һәм язгы бодайда ondan konuşmadı. 15'te 8 setinin teşkil etti. Yazgı buday 3. класс белән тапшырды барлыгы. Намус агрофирмасында рапс уру бара. Әлеге культура быел 500 гектарда үстерелгән. Август ахырында механизаторлар шикәр чөгендерен алуга да керешәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.